Сәлем достар, сіздің белән Алина Саф, и біз қарыйбыз казак фолк сонг актерлік. Сіз мен яздыңыз мен қарайм. Менің шундай көп комментарий жиылды, нәрсеге реакция төшерге, но мен постараюсь har күн төшерге видео. Привычку привить, это главное. Идегіз башлайбыз. Национальный клип шундай қызық. Что ли? Вау, меня бик ушады. Мында даже оста текст болды. Мен как караоке жырлап үттім. Бұл малай бик матур ойнады, бик матур жырлады. Меня бик ушады. Вообще керемет. Керемет! Бір сөз білем. Қазақша, кыргызша. Бик шундай матур, национальный киімдер, качели шундай матур, артистлар шундай бик матур күләләр, елмаялар. Шундай карыйсың да, и бу фильм индеме или юк? Good Wishes. Бик кызык, бик матур, мен бик ошады. Может быть, мен белмим, менә ишеттегез юк, менә әзрәк җырлап алдым анда. Когда мында субтитры оста бар, бу яхшы, потому что на слух мен плохо что-то воспринимаю нәрсә әйтәсез, а когда вот карыйм еще күбрәк керә, и мен аңлыйм сүзләр, күп сүзләр аңлыйм, что вот типа ой булсын, чтоб кыз булсын.
нәрсе турында бул клип. Ну, бул турында, бул турмуш турында, что ушундай матур кызларга егитлер керек. Турмуш була, ой булса, ошарга булса, суу булса, бүтүн нерсе булса, бүтүн турмуш әйбәт кенә бара. Менә шундый интересный, кызык клип, шундый национальный кийимнәр, украшения миңа бик ошады. Мен вообще шундый гаруф-гадәтләр карарга миңа бик кызык булды. Рәхмәт сезгә миңа комментарий язган өчен, рәхмәт сезгә карарган өчен. Сезнең белән булуга уйлансам, сау булыгыз, дуслар. Иртәгә күрешәбез.